Әлмәс ауылында туып үсеп, әлеге вакытта Мурак авылында яшәүче Резида Рәхмәт кызы Әксәнованы 55 яшьлек күркәм юбилей менән кайнар котлайбыз дип башлана хат юлдары. Һиңә ныклы һаулык, гомернең иң озынын, бәхеттең иң зурын, шатлыктарның иң олыһын юллайбыз. Якты ал таңдар, зәңгәр күктәр һинең күңелеңде һәр сак яктыртһын. Эшеңдә зурдан зур уңыштар, күтәренке кәеф юлдаш булһын һиңә. Киләсәктә балаларыңдың, тугандарыңдың именлеген күреп, Назим кияү менән тигезлектә яшәргә язһын. Ак бәхеттәр менән мул тормышта яшәүегезне теләйбез. Теләктәрдең теләйбез иң изгеһен, шатлыктарның теләйбез иң зурын. Бәхеттәрдең теләйбез кояш кебек, мәңге һүнмәй торган нурлыһын. Иң изге теләктәр менән апайың, егнәң, абзыйдарың, еңгәләрең, кустыларың һәм килендәрең. Мизгелләрне сагынып көтәбез, гомерләр сизелми үтә. Йөрәкләрне әрнетеп бетеп, кемнәрдер мәңгелеккә китә. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулганчы. Тәкъдирләр язылган маңгайга, урап үтеп булмый язмышына. Бәхет өчен җиргә туганыбыз, гөлгә күмәр өчен тормышына. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйганчы. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулганчы. Барыр юлыбыз якты булсын, бетмәсен дөнья мәшәкате. Исән сау булганда туганнар, яшәүләрнең шунда рәхәте. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйганчы. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулганчы. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйганчы. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулганчы. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулганчы.